Минемчә, быел аеруча зур игътибар бирелде яшьләр сәясәтенә һәм яшьләргә яңарышка, алгарышка таба әйдәп баручы төп көч ул әлбәттә яшьләр. Шул вакытны икътисадның да төп драйверы ул яшьләр. Һәм яшьләр алар бик төрле, 14 яшьтән алып 30 яшькә хәтле. Һәм әлбәттә, президент әйткәнчә, иң төп максат, дәүләтнең төп максаты ул әлбәттә яшьләр өчен шундый мөмкинлекләр мөхитен булдыру. Чөнки сәләтле яшьләргә карата аерым игътибар кирәк дип әйтте. Аерым мәйданчыклар, ресурс үзәкләрен ачып җибәрү һәм Казанда гына түгел, районнарда да. Һәм шул вакытта яшьләрнең кәефләре ул шундый ситуацияның күрсәткече дә әйтеп була. Һәм хәзер без күрәбез, Казанга карата, Татарстанга карата башка төбәкләрдән килүче яшьләр бик күп һәм аларның кызыксынулары да үсә бара. Һәм ул куандыра әлбәттә. Чөнки президент әйтеп китте, яңа проектлар турында да, шул ук Иннополис турында һәм башка яңа шундый перспектив һәм көчле проектлар, алар кызыксындыра яшьләрне. Һәм шул вакытны яшьләр дә алар бик мобиль, һәр вакыт хәрәкәттә, һәм без үзем турында да әйтә алам. Хәзер инде 30 яшь миңа, һәм мин дә үземне яшь итеп саныйм. Һәм әлбәттә, монда инде балалар туганда, гаилә корганда, анда яңа мәсьәләләр килеп чыга. 14-15 яшьлек балаларның, алар да яшьләр, аларның да күп төрле кызыксынулары, әмма иң мөһиме менә яшьләргә карата шартларны булдыру, үзләренең потенциалын ачып җибәрү шартларын булдыру. Һәм минемчә, бүгенге көндә бу якта хөкүмәт сәясәте бик актив адымнар ясый яшьләргә карата һәм шундый зур ставка яшьләргә. Мин үзем яшьләр белән эшлим һәм сәләттә безнең ел сайын проектлар саны да арта бара һәм яшьләр кызыксынып киләләр һәм катнашалар безнең проектларда. Һәм президенттан, мәсәлән, безнең хәрәкәтебезгә карата игътибары үсә бара. Шул ук Биләр форумын алсак, үткән елны без бер форумны уздырдык, быел инде 2 сменада, һәм анда сан 8000-гә якын кеше. Һәм ел сайын президент килә, балалар, яшьләр белән очраша һәм минемчә игътибар зур. Һәм без күрәбез Казанда да, һәм Казанда гына түгел, башка районнарда да президентның бик зур игътибары мөхиткә, общественное пространство. Шул программаны алсак, паркларны алсак, минемчә ул бик кирәкле эш. Чөнки нәрсә кирәк яшьләргә? Аларга мөмкинлек кирәк. Һәм иң минемчә зур этәргеч яшьләр өчен ул үзләренең сәләтләрен, теләкләрен, идеяларын чынга ашыру. Һәм аның өчен дә күп кенә әйбер эшләнелә һәм төрле яшьтәге кешеләр өчен. Укучылар өчен шул ук кванториумлар ачыла. Студентларны алсак, студентларга карата аерым зур игътибар һәм президент зур игътибар бирде уку йортлары эшләренә. Һәм безнең бар һәм Татарстан Республикасы ул студентлар республикасы да әйтеп була, чөнки 200 меңнән артык студент монда укый һәм анда булган перспектив проектлар турында. Һәм елдан-ел чит илдән килгән студентлар саны да үсә бара. Димәк, менә шул зур күрсәткеч. Һәм инде студент булмаган яшь укытучылар, эшмәкәрләр, алар белән аерым эш алып барыла. Шул ук төрле инкубаторлар ачыла,
стартаплар өчен, алар IT юнәлешендә генә түгел, социаль яктан да стартаплар минемчә бүгенге көнне зур игътибарга ия. Гомумән алганда, һәм аның турында президент аерым әйтеп китте, дөнья бик каты үзгәреп тора. Һәм хәзерге вакытта без күрәбез зур гына үзгәрешләр. Шул 4нче сәнәгать революциясе мәсәлән. Һәм минемчә, менә бүгенге көнне яшьләргә, безгә бик мөһим үзебезгә үз өстендә эшләү сәләте. Һәм интернетта күп кенә мәгълүмат бар, уку мөмкинлекләре бар. Һәм аның өчен иң зур нәрсә ул теләк кирәк. Һәм менә аның турында да аерым сөйләп китте президентыбыз. Һәм минемчә, менә төрле яшьтә булган кешегә бүгенге көнне Татарстанда менә шул мөмкинлекләр ачыла. Аерым әйтелде, балалар бакчасы, мәктәп, уку йорты арасында бәйләнеш булырга тиеш дип. Һәм шулай ук предприятиеләр, заводлар, менә алар да аерым бүленеп эш алып барырга тиеш түгел, бер системада, менә даими рәвештә туганнан бирле яшьне алып бара торган менә шундый бер мөхит, әйтим, Татарстанда булдырырга тиеш дип. Әлбәттә, бер күпме тәнкыйть булды да президенттан, аерым бер мәсьәләләрдә күбрәк нәтиҗә булырга тиеш, результат булырга тиеш дип. Һәм әмма гомумән ситуацияне караганда, әгәр дә Россия күләм алсак, минемчә, менә Татарстан үз юлын ничектер табып, менә шул юлдан елдан-ел прогресс күрсәтеп бара. Һәм аның нигезе, минемчә, ул, әлбәттә, икътисади яктан караганда, анда бу бер әйбер. Менә акцентларны карасак, ул яшьләр күбесенчә. Чөнки яшьләргә нәрсәдер һәрвакыт кирәк, нәрсәдер җитми. Һәм әгәр дә яшьләр менә шул үзгәрешләрне Татарстан белән бәйли икән, менә шул вакытта, минемчә, киләчәгебез дә бик уңышлы була. Чөнки сиңа нәрсәдә булса җитми икән, синең иң беренче башыңа килгән идея ул моннан китү түгел. Ул, менә бу бит тагын бер мөмкинлек, менә шул әйберне, шул проектны монда булдырырга дигән фикер икән. Димәк, бик шәп, димәк, менә безнең киләчәгебез дә якты әйтеп була. Һәм мин ничектер бу ситуациягә оптимистик яктан, оптимистик күзлектән карыйм, чөнки үзем дә аралаша торган мөхит ул менә шундый хәрәкәттә һәрвакыт хәрәкәттә булган яшьләрдән тора. Һәм кемдер укытучы булып эшли, кемдер эшмәкәр. Әмма без барыбыз да, һәм шул идеяны шулай президент әйтте, кеше үзе уйларга тиеш, тагын ничек ул авырлыкны да уңай якка әйләндерә ала. Чөнки ул үзебездән тора. Һәм аерым сүз булды, һәм ул бик тә истә калды. Ул төп идея, әгәр дә хөкүмәткә килгәндә, министрлыкларга килгәндә, барлык социаль программаларның үзәгендә, нигезендә кеше булырга тиеш. Һәм менә программаны алганда, төрле проектны оештырганда, яңа инициатива белән чыкканда, без һәрвакыт уйларга тиешбез, менә индивидуаль һәрбер кешегә нинди эффект булачак.